Кадерле әниебез! Бүген барыбыз өчен дә якты, илаһи зур бәйрәм. Җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әнидән дә олы җанлы зат юктыр. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның пакьлыгын аңларга өйрәтүче, үз җаны аша уздырып, күкрәк сөте белән иман иңдерүче әни. Без сырхаулап ятканда күкрәгенә кысып, җан җимешем, балам дип, чын күңелдән борчылучы әниебез. Син булмасаң, без оясыз кош, моңсыз җыр, җырсыз сандугач кебек яшәр идек. Тормышыбызның яме дә, тәме дә булмас иде. Бала чагыбызда без агарткан чәчләрең, битеңдәге җыерчыкларың, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде безне. Авыр сүзләр әйткән яки үзебез дә белмичә рәнҗеткән өчен гафу ит. Кадерле әниебез, көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, кайгы-хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә сандугачлар кебек сайрашып яшәгез. Безнең туган йортыбызның яме бит сез. Кадерле, газиз, сөйкемле, сөекле әниебез, без сине бүгенге бәйрәм көнең белән котлыйбыз. Озак яшә, иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине беркайчан да ташламасын. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Балаларыңның, оныкларыңның хәсрәтен күрмә, алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә яшәвеңне телибез. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Уйлама әле, картаям дип, шат көләч бул, сүнмә, сүрелмә, кадер-хөрмәт күреп үтсен гомрең, урыннарың булсын гел түрдә. Котлы булсын, әни, туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле, яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Сиңа рәхмәт сүзен, әниебез, белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен дә. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кочып, килә сине тәбрик итәсе, килә сиңа бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Син яшь әле, әни, чибәр әле, чәчләреңә бәсләр кунса да, иң кадерле кешебез син безнең, ничә генә яшең тулса да. Әле һаман без дип яшисең син, күптән инде зурлар булсак та, аз булыр күк, әни, синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Без телибез сиңа бәхет, әни, һәрвакытта бул үз көчеңдә. Сине шулай исән-имин күрү, бәхет бит ул безнең өчен дә. Һәрвакытта булдың өйнең яме, авыр чакта безгә син терәк. Озак яшә, һәрчак сәламәт бул, син бит, әни, безгә бик кирәк. Әти белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлап йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Теләкләрнең телим изгеләрен, бәхетләрнең телим зурысын, шатлыкларның телим көтмәгәндә килә торган иң-иң нурлысын. Маңгаеңа төшкән аксыл чәчләр сөйкемлелек бирә йөзеңә. Барысы өчен рәхмәт сиңа, әни, исәнлегең белән 100 яшә. Син булганда гына без бәхетле, син булганда якты көнебез. Кыш аенда ишелеп кар яугандай ап-ак бәхет, шатлык телибез. Торган онытылып, борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнак кына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, я бер елмая, бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, я бер елмая, бер саулама. Каушап калган нурлы йөзләреңә ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылма әле син, болай да матур, гади күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, я бер елмая, бер сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде онытыйм, я бер елмая, бер сылама. Күчтәнәчләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшә әни шулай.